Кайнар сәламнәр, дуслар! Телевизор экраннарында ТМТВ каналының Гадел топ клип хит-парады һәм мин аның алып баручысы Айрат Ильясов. Сизми дә май айларына кердек. Беренче май ялларын үткәреп, тугызынчы май ялларына әзерләнә башладык. Май ае белән күп кенә хорафатлар бәйле. Мәсәлән, май аенда өйләнешкән парлар гомер буе ызгышып яши, май аенда туган бала бәхетсез була һәм башкалар һәм башкалар. Хит-парадның резидентлары хорафатларга нинди карашта? Әлеге хорафатлар аларның тормышында нинди роль уйныйлар? Җаваплар киләсе сәгатьтә. Без башлыйбыз. Иң элек атна дәвамында сезнең тавышлар җитмәү сәбәпле хит-парадтан төшеп калучы клипны игълан итик. Бу атнада ул кем икән? Әйдәгез шуны бергәләп ачыклыйк. Кая китте, кая китте соң Безнең үткән мәктәп еллары? Таныштырган һәм очраштырган Авылыбызның клуб юллары. Язмышкамы шулай язылган, Вакыт җиле микән кагылган? Мәхәббәт дип янып йөргәннәр Бары уйгана калган. Хәзер син бит башканың яры, Үпкәләмим, ник шулай дим мин. Мин бит бары, бары тик сине Бәхетле булуыңны телим. Һәр атна безнең хит-парадка яңа клиплар килеп керә һәм беренче урын өчен көрәш башлый. Бу атнаның резидентын каршы алабыз. Сагынган чагымда хатларыңны алам, Кабат-кабат укып юанам. Аерылу сагышын бераз басып торсын, Җан җылысы бөрки хатыңнан. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Алышу сәгатен якынайтып төсле, Офыкларга очадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Алышу сәгатен якынайтып төсле, Офыкларга очадыр хатлар. Хат язып җибәрәм ак шишкан җиргә, Җибәрәм дә көтәм җаваплар. Син дә йөрәгемнең мәхәббәт хәбәрен Көтәсеңме санап минутлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып төсле, Офыкларга очадыр хатлар. Якты өметемнән бер үк мәхрүм итмә, Язып җибәр җавап, соңалама. Хатлар тапшырылсын, җавап кире кайтсын, Өзелеп-өзелеп көткән ярларга. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып төсле, Офыкларга очадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып төселә, офыкларга оча бер хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып төселә, офыкларга оча бер хатлар. Кавышу сәгатен якынайтып төселә, офыкларга оча бер хатлар. Офыкларга оча бер хатлар. Гөлназ Халикова элек укыган чакта уку һәм имтиханнар белән бәйле булган хорафатларга бик ышанган. Мәсәлән, үкчә астына 5 сумлык тиен салсаң, имтиханны 5кә бирәчәксең. Гөлназның сүзенә ышансак, әлеге шартларны башкарсаң, имтиханны чынлап та биреп була. Шуңа күрә әлеге вакытта телевизор каршында утырган ялкау укучы һәм студентларга яңа гына ишеткән хорафат белән кулланыгыз дигән киңәш бирәсем килә. Һәм Гөлназ өчен тавыш юлларга онытмагыз. Очраштырды безне салкын кышлар, аермасын иде ямьле язлар, назласын әле җылы җәйләр, сакласын безне сары көзләр. Син бит минем тутый-тутый кошым, кабызыйкчы сөюдән. Кулларыңны бир кулыма да, очыйк әле бергә кошым. Син бит минем тутый-тутый кошым, кабызыйкчы сөюдән. Кулларыңны бир кулыма да, очыйк әле бергә кошым. Мин теләдем сине очратырга, мин теләдем сине күрергә. Теләгәннәр чынга аша икән, мин телимен сине сөяргә. Син бит минем тутый-тутый кошым, кабызыйкчы сөюдән. Кулларыңны бир кулыма да, очыйк әле бергә кошым. Китер кышлар, җитәр язлар тагын, мин китмәмен кышлар артыннан, мин калырмын синең йөрәгеңдә, син яраткан кешең мин булып. Син бит минем тутый-тутый кошым, кабызыйкчы сөюдән. Кулларыңны бир кулыма да, очыйк әле бергә кошым. Син бит минем тутый-тутый кошым, кабызыйкчы сөюдән. Эльмира Галимова топ-клип хит-парадына килеп керү белән лидерлар рәтенә омтыла башлады. Киләчәктә нинди үрләр яулый алыр икәнен сездән генә тора. Эльмираның Татлы хыял җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип дип башлап 159 коды белән смс-хәбәр җибәрегез яки безнең ВКонтакте официаль төркемебездә тавыш бирә аласыз. Кем ашкына язга, кемдер җәйге назга. Мин ашкынам сары көзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган парлап сукмакларны барлап, Сары бураннарда адашам, Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, Үз-үземә һаман алдашам. Тик адашу гына, тик алдашу гына Басар өчен күңел ярасын. Тик барыбер килә синең белән генә Сары бураннарда каласың. Без атлаган парлап сукмакларны барлап, Сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, Үз-үземә һаман алдашам. Үз-үземә һаман алдашам. Кем ашкына язга, кемдер җәйге назга. Мин ашкынам сары көзләргә. Сары яфрак юрган, күмгән сукмаклардан яшьлек эзләремне эзләргә. Без атлаган парлак сукмакларны барлап, Сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, Үз-үземә һаман алдашам. Без атлаган парлак сукмакларны барлап, Сары бураннарда адашам. Табышырбыз диеп, кавышырбыз диеп, Үз-үземә һаман алдашам. Үз-үземә һаман алдашам. Үз-үземә һаман алдашам. Киләсе резидентыбызга күчкәнче мин барлык талантлы яшьләргә дәшәм. 21 май көнне Кәрим Тинчурин исемендәге театрга ТМТВ каналы оештырган кастингка килегез. Без музыкаль проект өчен алып баручылар һәм җырчылар эзлибез. Син үзеңне сынап карарга теләсәң, кил һәм катнаш. Мөгаен нәкъ син ТМТВ каналының яңа йолдызы булырсың. Ә хәзер сезнең экраннарыгызда Бер үбәсем килә җыры белән Татар җыры фестиваленең лауреаты Илназ Сафиуллин. үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Яланаяк узган эзләреңә. Бер шешәсем килә серләреңне. Яктыртасым соры күзләреңне. Шашып-шашып бер назлыйсым килә. Ай нурыннан нурлы йөзләреңне. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Яланаяк узган эзләреңә. Сөю учагында дөрли-дөрли. Кабатлыйсым килә исемеңне. Хисләремнең тезгеннәрен сүтеп, яратасым килә бары сине. Бер назлыйсым килә чәчләреңнән. Бер кочасым килә билләреңнән. Исерәсем килә сөюеңнән. Мин бәхетле бары синең белән. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә. Яланаяк узган эзләреңә. Най, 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 най. Най, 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 най. Най, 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 най. Бер үбәсем килә күзләреңнән. Исерәсем сөю сүзләреңнән.